Үзәк мәйданда талгын көй уйный, күпләрнең күзләрендә яшь бөртекләре истәлек билгесенә уенчыклар, чәчәкләр куялар. Россия күләмендә яңа истәлекле дата 27 июль Донбасста һәлак булган сабыйларны искә алу көне. Ул Донецк Халык Республикасы башлыгы указы белән 22 елда игълан ителде. Мондый чараларның киләчәк буын өчен әһәмиятле булуын оештыручылар да ассызыклый. Мы делаем такие памятные даты, чтобы они тоже знали, что надо жить счастливо, красиво, совершать добрые, прекрасные поступки. И это поколение этих детей должно сделать мир без войн. Мы надеемся, мы хотим это видеть. Ради этого мы и собираемся. Митинг камины ишегалды лагерына йөрүчеләр, хәрби хәрәкәтләр ветераннары, кечкенә балалары белән әниләр дә килгән. Әйтәсем килә, барыбызга да исәнлек, саулык, бер-беребезнең кадерен белеп, искә алып, яратышып яшәргә. Хәзер безнең җегетләр Донбасста үзләренең көчләрен, гомерләрен бирәләр, шул балаларның исән-сау гомер итүләрен теләп. Я хочу сказать, чтобы никто не проходил мимо, что сейчас творится, потому что некоторые живут и как будто ничего не происходит. И очень хочу сказать большое спасибо, что наши это помнят, это как бы детям это дают как бы знать, что это все на самом деле происходит. Только подъехали и почему-то сразу сюда подошли, и я смотрю вот эту картину. Дрожь, реально дрожь, и прям дети молодцы, стараются все. Чарага җыелганнар вакытсыз һәлак булган гөнаһсыз сабыйларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Аларның истәлегенә кагаздан ак күгәрченнәр ясадылар, чәчәкләр салдылар. Адилә Бирханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре.